Башкортостан Рәсәйдә иң күп бал етештерүче төбәкләрдән бере исәпләнә. Ул гына түгел, тик бездә генә карагай бал корты һәм сулык-сулык хакланган. Корт-сулык һәм сулык-сулыкты үстерү буенча республикала елда бал байрамдары оештырыла. Быелгы татлы сарала безнең иҗади төркемдә катнашты. Корт-сулык, сулык-сулык Бөрьян башкортларының борынгы шөгыле. Был кәсепкә тоғрылыкты халкыбыз әле лә һаклай. Төбәктең үзенә генә хас үсеш юлы, үз бренды бар. Бөрьян тәю менән юкәләрдән шифалы бал йыйган бал кортлары күз алдына килә. Республикала быел да узгарылган бал фестиваленең йомгаклау өлешенең тап Бөрьяндә үткәрелүе осраклы түгел әлбиттә. Биләмәһенең 92%-ын урман биләгән, 100 яшар агастары һайын солыгы булган урманлы төбәктә ерде куртымга алып, сулык-сулыкты, курт-сулыкты үстереп, татлы продукция етештерергә киң мөмкинлектәр бар. Бал байрамы райондың визит карточкаһына әйләнеп бара инде. 4-нчегә үткәрелгән үзенчәлекле сара елдан-ел күбрәк туристларны ялеп итә бара. Советтер Союзы булганда булды, мына югары белем бирү йорттары Башкортстанда булды, безнең аграр университетында булган авыл хуҗалыгы институты булды. Һәм Тимирязевкала, ул Мәскәүдә. Анда бөтә илләрдән, Вьетнамдан, Пакистандан, нәмәләрдән килеп укыдылар инде. Хәзер дә бит, менә без аграр университетта булып, менә ошо Бөрьяндә безнең база бар. Яңа Акбулат авылында шул үзебезнең менә Бөрьяндән килгән горурлык өчен эшләйбез дә без, университетта эшләй. Мин менә үзем дә шатман, куанам безнең районда шундый тарихи булган өчен. Шуны артабанда бергәләп үстереп, менә моның киләсәгә бик олы дип уйлыйм. Сезгә зур рәхмәт бул оештыручыларга. Алдагы киләсәгә аның бик зур. Аргызма яланына байрамга килгән кунаклар тирмәләргә инеп борынгылыкка сумды. Байрам барышында иң тәмле бал, иң яхшы умарта, шулай ук баллап етештерелгән ризыктар конкурслары оештырылгайны. Шулай да байрамдың иң мавыктыргыс өлеше теләүчеләрнең үзләрен ысын сулык сулар буларак хынап карауда булгандыр. Түмәр умарта юнып ярышчылар да игътибар үзәгендә булды. Ысын осталарның кирәм менән солык агастарына менүен күзәтү дә байрамга үзенчәлекле ямь өстәне. Бал байрамы ул күңел асу сараһы гына түгел, базар майданыла. Табигый нигъмәтләрдә дөрес файдалана, яшәү сыганагына әйләндерә белү дә мөһим. Был сара иһә татлы ризык итештерүчеләргә үз товарын башкаларга тәкъдим итү, таныту урыны. Әйткәндәй, хату итүдә яңа мөмкинлекләрне алдан күзаллап файдалану отышлы. Был йәһәттән кануни яңалыктар менән хәбәрдар булу мөһим. Мәскәүдә хаталар бетне, Питердә хаталар бетне, башкорт бал дип, улар беләләр дә башкорт бал иң һәйбәте, иң сыйфатлы икән. Шуның өчен хатыр өчен бетендә кешене алдап хаталар. Думала бер карай бер кануният, ул кануният буенча ул менә әгәр дә бер товар саткан икән биредә, икенче ердә шул товарның, шул итегенең исеме белән хатырга хокуклары юк. Менә башкорт балы дип, бүтән өлкәләрдә балды хатырга хокуклары булмаясак. Шул законда бер кабул итһәк, яп катартырсак шундый кешеләр. Шуңа бергәләшеп эшләһәк, безнең баллыбызды күтәреп дип беләм инде. Менә тагын да мин Бөрьяндәргә нинди рәхмәтем бар, чөнки менә әгәр дә алар үзенең балаларына яшьләргә өйрәтмәһәләр, ул безнең социаль бөтерүне. Менә мин карап торам бит, ул бит дур авыр эш. Агаска менеп бит, аны бит кортты карау, аны балда алып төшерү, ул бит еңел генә түгел. Улар менә Бөрьяндәр шуны беләләр. Улар бит өйрәтеп калдыра, үзенең балаларына, җиәннәренә өйрәтләр. Әлбәттә ул ихтирамга лаек. Бөрьян балы Башкорт Даны этно фестиваленең тагы бер максаты экологик туризм тармагына игътибарда арттыру. Районда туризмның үсешен Бөрьян балынан тыш күз алдына килтерү мөмкин түгел. Бал байрамы үзенә күрә бер ярминкәгә лә үрелде. Байрамга килгән меңдәрсә кунак данлыклы Бөрьян балын хатып алып кинәнһә, эшкуарлар эшлекле очрашулар узгарды. Ошондай сараларда хатта яңа халыкара иҗади проектлар да башланган сала. То, что я сейчас сразу попал на такой праздник, я даже, честно скажу, я не предполагал, что по меду такой может быть праздник. Ну, я знаю, мед всегда башкирский, великий мед. Но попасть на такой праздник, конечно же, еще больше углубляешься в размышлениях о эпосе «Урал-Батыр», на который я получил приглашение в качестве режиссера от Башкирского театра.
Вот, и это совместный проект будет Якутского театра эпоса и Башкирского драматического театра. Будут работать и башкирские художники, башкирские музыканты, и в то же время якутские художники, якутский режиссер, вот я. Поэтому проект очень интересный, он охватывает не только спектакль одного театра, он еще и в рамках проекта по театральной визуализации эпоса народов России будет такой спектакль. Вот. Но надеемся, что у нас получится, и тем более вот я вижу на таком празднике мне еще больше раздумье о будущей работе мне помогает. Спасибо, что пригласили, театр пригласил. Вот Олег Ханов, художественный руководитель театра, выдающийся актер нашей России, да и в мировом значении. Я его знаю еще с юности. Он олицетворял для меня башкирский театр. Ну, я знаю много театров мира, поэтому для меня эта работа очень интересная, ответственная. Приглашаем на премьеру. Бұлар барғыла бәйлі бір-біріне. Сүнке бір ендің изге ері Урал батыр эпосына бүті табырдары біне барып тұташқан, қошылған. Оның ұшы ерде хуғарылып, ұшы ерде көңіл байлығын арттырып, халқыбыздың тудырған эпосы. Бірян балы башқұрт даны байрамында қатнашуығыз істе ұсырақлы түгіл. Эпос бойынша спектакльді қою үшін әлбетте башқұрт режиссерында, башқұрт қою бригадасында табар инек. Ләкин Андрей меңа қалға ол Рәсейде бірден бір режиссер ол эпостарды сәхнеләштірісі. Өздерінің Якут халқының 20-ге яқын эпосын ол сәхнеләштірген. Алтайда, қазір мына әрмен Давид Сасунский исеміндегі эпосты сәхнеләштірген бізден. Барыбызда бірге ұйыштырылып, барыбызда бірге ниндейдір гүлләмәһе болған көк, мына эпостардың гүлләмәһен тудыруда мақсат. Һәм бұл Урал батырды үдебіздің тамашасыларға ғына түгіл, ғыммен бүтән Рәсейдің бүтән халықтары менен дә таныштыру мақсаты тұра. Шуға күрә зур үміт бағлайым инде мин бұл келесек спектакльгә. Уйлайым, уңышлы килеп сыққа біз үдебіздің ижад һәм намыс ішімізді үтәп сығырбыз деп. Ол халықтың күңіліне етірлік спектакль болды. Шуға күрә мин мына әйтергә тиешмен, күп байрамдарда булдым, Абан туйдарда һәм башкаларда. Ләкин мына башкорт балының байрамы бүте байрамдардан айырылып тора. Монда ниндәйдер хислек, тазалык, сафлык бар.